Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Zor günahlarının 35-nji türü Allah'tan başkaga atap, Allah'tan başka ilahka kurban çalu zor günahlardan bulup tura. Biz bilemiz gıybetning bir türü bu kurban çalu var. Şulayma? Hem indi yılның da bir gününde indi bu gıybetke indi ayırım bir hatta bayram belgilengen kurban gayeti deybiz indi kurban çalu vakıtı indi. Bu kurban çalu Allah rizalığı için indi hayvanını indi kurban kitiru ol Allah'ның şulay Allah Teala'ga bağışlangan gıybetlerinin bir türü bulup tura indi. Hem şuшы gıybet de elegilikten kilgen indi ol. Biz bilemiz аны теге бүтән dinlerde de var. Şulaytып indi bağışlap indi özlerinin ilahlarına kurban çalular, hayvanını çalular indi. Hem bizning İslam dininde de şuшы kurban itu hayvanның indi kanın çıgarıp anın itin indi fakir miskinlerge öleşu var. Hem şuluk vakıtta indi kayber kişiler hatta özlerini musulmanga sanasalara kar vakıtta indi şuшы günahını işliler, şuшы yalgışlıkka indi düşeler. Şuшы kurbanını indi Allah Teala için tugul, бүтән нәрсәләр için de çalalar indi. Bizning turmuşыбызda da bik көп misallar kitirip ulayны hazır bit indi kişiler менә бик каты яраталар шишмәләрне изгеләштерергә, шулаймы? Şuшы шишмәне инде изгеләштереп, şuшы шишмә ризалыгы өчен дип инде kurban çalalar, şuшы шишмәгә атап инде суы тәмле булсын дип инде şuшы шишмә инде риза булсын дип kurban çalar. Яки инде Аллаһ ризалыгы өчен çalабыз, әмма ләкин инде şuшы шишмәне зурлап дип бисмилла Аллаһу акбар дип кыйблага юнәлтеп, әмма ләкин ниятендә барыбер Аллаһны улуглау түгел, Аллаһ ризалыгы дип улан белән инде теге каплана, русча әйтсәк, прикрывается дигәндә. Әмма ләкин барыбер эчендә нияте шушы шишмәне зурлау, шушы шишмәне инде теге изгеләштерү, шушы корбан чалып инде шушы хайванның канын нитеп инде чыгарып, шушы шишмә риза булып безгә тәмле суларын бирсен дип инде нияте моның нәрсә дидек? Шишмә өчен була, Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Хәтта ул бисмилла Аллаһу акбар дип чалса да инде. Яки кайбер кешеләр инде яңа өйгә күченгәч яки өйне салып чыккач инде шушы өйнең инде теге җиннәре дик, домовойлары инде борчымасыннар өчен, тыныч кына яшәр өчен дип шулай корбан чалалар инде. Аллаһ ризалыгы өчен түгел, шушы өйнең анда әйтик инде нәрсә дидек, домовойлары, җиннәре безне борчымасыннар өчен, тыныч имин яшәр өчен дип инде шулар рухана дип, шулар ризалыгы өчен инде корбан чалалар инде. Менә бу шулай инде бисмилла Аллаһу акбар дип чалсалар да ниятләрендә шушы җиннәр өчен чалу була икән, бу шулай нәрсә зур гөнаһлардан була. Чөнки без сөйләшеп китербез, барлык гыйбадәтләребездә шушы корбаныбызда Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Рөхсәт ителә, әгәр дә без Аллаһ ризалыгы чынлап торып Аллаһ ризалыгы өчен чалабыз икән, өйгә күченгәч анда яки үй сатып алгач инде каралым, Аллаһ Тәала бит шундый бүләк бирде миңа, ниъмәт бирде, квартира сатып алдым, үй сатып алдым. Аллаһка рәхмәт йөзеннән шөкер итеп, корбан чалып туганнарымны ашатыйм әле. Бу рөхсәт ителгән, монда берни проблема да юк. Анда сарык чаласың да, шушы сарык итеннән плов пешерәсең, аш пешерәсең инде, кунакларың, дусларыңны ашатасың яки факир мискиннәргә өләшәсең икән. Чынлап торып Аллаһка шөкер итеп эшләнсә, бу рөхсәт ителгән. Әмма ләкин әйткәнемчә, бу домовойлар, җиннәргә эшләнсә, бу катгый тыелган һәм инде зур гөнаһлардан була. Яки анда беләбез инде кайбер кешеләрне бит инде изгеләштерергә ярата, шулаймы теге үлгән кешеләрне инде аны инде зурлыйлар, данлыйлар инде. Шушы үлгән кешенең өстенә инде мавзолейлар төзиләр инде, кабер тирәсеннән тавафлар кылалар инде. Һәм шушы кеше өчен инде багышлап инде аның рухына дип инде аның ризалыгын алыр өчен инде шулай корбан чалалар. Шушы анда яткан нир изге кеше бездән риза булсын, аның ризалыгын алыр өчен дип инде корбан чалалар. Менә бу шулай бу тормышта бар, һәм инде бу киң таралган кайбер җирләрдә диек инде безнең якларга да килмәкче була. Ләкин без белеп торырга тиешбез, менә бу корбан чалулар бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Ички яктан да, йөрәгебездән дә, ниятебездән дә, тышкы яктан да.
200-лек монафикланып йөрергә ярамый. Менә кыйблага куям, бисмилла, Аллаһу акбар ди, әмма ләкин бу безнең тышкы яктан гына эшләнә, эчебездән анда бүтән нәрсәне олуглап булырга тиеш түгел. Шишмәне дә, домовой җиннәрне дә анда нидер үзе уйлап чыгарган, изгеләштергән кешеләр дә түгел. Бары тик олуглау, зурлау булырга тиеш, һәм шөкер итүебез, куркуыбыз Аллаһ кына булырга тиеш безнең. Һәм моңа инде без аятлар, хәдисләр алып китербез. Иң беренче инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Ан'ам сүрәсенең 121-нче аятында: "Ва ла таккулу мимма лам язкуру исмуллаһи алейһи ва иннаху лафиск". Аллаһ исеме әйтелмәгән ризыкны ашамагыз ди, һичшиксез бу иң зур фасиклыктыр, бузыклыктыр инде. Менә мусульман кешесе инде хайван шалына икән, ул Аллаһның зикр итеп шалынган хайванны итен генә ашарга тиеш. Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип инде. Шулай ук бар бит инде әйткән кайбер кешеләр инде бисмилла Аллаһу акбар дип шалмыйчы бүтән җиннәргә, бүтән нәрсәләргә инде шала икән хайван. Бу инде безгә тыелган булып тора. Әмма ләкин инде әйткән кайбер кеше бисмилла Аллаһу акбар дип та инде шала икән бүтән җиннәргә, бүтән тагы нәрсәләргә. Әгәр дә инде ният ачыклана икән, безгә бәрабәр мондый итне ашарга ярамый. Ни өчен? Чөнки олуглау Аллаһ Тәгалә түгел, ризалыгы Аллаһ Тәгалә өчен түгел. Чөнки бер шарты үтәлгән булса да, чөнки хайван шалганда бисмилла Аллаһу акбар дип беренче шарт үтәлсә, икенче шарт Аллаһ ризалыгы өчен булырга мөмкин. Булырга тиеш инде. Һәм шуңа күрә менә бу бик мөһим мәсьәлә. Безнең хайваннарыбызда шалынганда инде бисмилла Аллаһу акбар дип әйтеп, Аллаһның исеме зикр ителгән булырга тиеш инде. Һәм инде икенче шарт нәрсәлек? Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш ди. Шулаймы шалынган хайваннар? Аңа дәлил булып тора Ан'ам сүрәсенең 162-нче аяты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә: "Кулди", әйтте, аларга җиткерде: "Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллаһи раббил аламин", ди. Әйтте. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әмер итә, әйтте. Дөрестлектә ди, һичшиксез ди, минем намазым ди, һәм шалган корбаным ди. Ул ди, тормышым һәм үлемем ди, барысы да ди, галәмнәрнең Раббысы Аллаһ Тәгалә өчен генәдер ди. Менә монда безгә нәрсә монда бу дәлил чыгарабыз? Корбан шалу. Менә шушы намаз уку, корбан шалу ди нәрсә ди? Барысы да галәмнәрнең Раббасы Аллаһ Тәгалә өчендер ди. Менә монда өйрәтә, безнең корбан шалганда инде кем өчен булырга тиеш корбаныбыз? Галәмнәрнең хуҗасы Раббыбыз өчен генә. Җиннәр өчен дә түгел, мәйетләр өчен дә түгел, анда шишмәләр өчен дә түгел, һәм башка нәрсәләр өчен дә түгел. Монда мисал китермәсәк тә, безгә инде төп кагыйдә булырга тиеш. Корбаныбыз Аллаһны зикр итеп, бисмилла Аллаһу акбар дип, Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Бары тик аны олуглау, аны күтәрү. Икесенә дә дәлил китердек. Беренчесенә инде "Ва ла таккулу мимма ла ямскуру исмуллаһ", Аллаһ исеме белән аталмаган хайваннарны инде ашамагыз, чөнки бу бузыклык. Һәм икенчесенә шушы корбаныбыз Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш ди. Һәм әле моны да тагын ныгыта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе Мустадрак аль-Хакимдә килә. Аллаһ Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Лә'аналлаһу ман забаха ли гайриллаһ". Аллаһ Тәгалә ди, Аллаһтан башкага корбан чалучыны ди ләгънәт кыла ди. Әгәр дә кеше Аллаһтан башка бүтән нәрсәгә, бүтән илаһка атап корбан чалды икән, Аллаһ Тәгалә мондый кешене ди ләгънәт кыла ди. Ләгънәт кылу, ягъни үзенең рәхмәтен ала инде. Ул кешегә карата рәхимле булмый. Аллаһ сакласын. Ягъни бу дөньяда да бәхетсезлектә, төрле бәла каза килеп торачак инде, һәм ахиратта да инде Аллаһ сакласын. Аллаһның рәхимлегендә булмыйча инде ахыргы урыны җәһәннәмдә булу ихтималы бар. Шуңа күрә, менә без шалган корбаннарыбыз да инде бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Һәм күп кенә вакытта бик тарала бит инде, ишетәбез, сөйләп киткәнебезчә инде корбан чалуларга арта, күбәя, әмма ләкин күп вакытта бу инде бик дөрес эшләнеп бетми. Шуңа күрә инде без иң беренче инде без карарга тиешбез ниятебезне, яки дус эшләребезнең ни өчен син шаласың дип аңлатырга тиешбез. Чөнки менә бу нәрсә генә булмасын, бу төрле байлык бирәме ул име, безгә шишмә бирәме ул анда, һәм башка нәрсә, барысын да Аллаһ Тәгалә бирә. Суны да Аллаһ Тәгалә бирә, квартирасын, машинасын да, балаларын да Аллаһ Тәгалә бирә. Сәламәтләнәсең икән, син шифаланасың икән, шушы давасын да, шифасын да Аллаһ Тәгалә бирә.
Шуңа күрә менә бу чалган корбаннарыбыз аңларга тиешбез, Аллаһ ризалыгы өчен генә булырга тиеш. Бөтен бирүче ул Аллаһ Тәгалә. Менә без шуны әгәр дә аңлыйбыз икән, калбыбыз Аллаһ белән генә бәйләнә икән, без инде менә шушы гыйбадәтне инде аның өчен генә кыла башлыйбыз. Әгәр дә калбыбыз Аллаһ белән бәйләнмәй икән инде, безгә инде менә шушы җыен хurafaтлар, бидгатлар кирип тула, без теләсә нәрсә эшли башлыйбыз анда. Төрле нәрсәләр изгеләштерә башлыйбыз, төрле уйланып чыгарган инде иләһләргә табына башлыйбыз, һәм шулар иләһләре өчен инде корбан чала башлыйбыз анда, төрле инде зикр, дугалар кыла башлыйбыз. Шуңа күрә менә мусульман кешесе инде һәр вакытта да шушы кем өчен эшләнгәнен һәр вакытта да хисап тотырга тиеш. Без инде Аллаһ ризалыгы өчен кылып, Аллаһка гына табынучылардан булырга насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүфыйк хидаят бирсен. Аңа гына гыйбадәт кылып, аннан гына сорап, аның ризалыгына гына ирешеп, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Тәгалә безне адашулардан, төрле бидгат хurafatlардан үзе сакласын. Субханакалла бихамдика ва шһаду ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.